Хәерле кич. Кадерле каләмдәшләр. Бүген миңа сезнең алда чыгып басарга туры килде инде. Бүген без безнең Илсөяр Ихсанов тарафыннан идеясе булган әдәби очрашулар циклын дәвам итәбез. Аның беренчесендә инде безнең рәисебез Ркаил Зайдулла үрнәк күрсәтте, ләкин үрнәк әле пока бик күренми менә халык. Бездә бит соңгы вакытта халык шундый. Булмаса юк ди. Булса нәрсәгә ул ди. Шундыйга китте. Менә яшьләр арасында күзәтәдер мин соңгы вакытта. Алар бездән нәрсә беләләр ул? Яшьләрнең үз фикере генә, аның фикере генә дөрес. Калганнар бөтенесе ерунду несут дигәндәй. Кызганычка каршы, менә бу инде безнең олы яшьтәгеләргә дә йогып бара бугай. Бер-беребезне хөрмәт итмибез хәзер. Менә чынлап торып, менә бүген Марат Кәбиров утырачак. Ул бит ниндидер көч кирәк монда утырыр өчен, вакыт кирәк дигәндәй. Мондагыларның берсе 10 кешегә тора. Монда хәзер инде берсе Юк, мин әйттем. 20 кешегә дә тора Торам икән, 30 кешегә торам. Ие, ие. Ну, булганы. Җайлап дөнья үзгәрер. Менә Ркаил мин әйтте инде, син ди шул ковид ышанмыйсың теге бу. Менә ковидның цели нәрсә иде? Халыкны таркатып, өннәренә тыгарга да, алар шунда үзләренекен кимереп яталар. Нинди актив йөри торган кешеләр бу зал бөтенесе булмаса да яртысы тула торган вакытлар. Мин инде бик өметләнәм, бу узар дип, бу шаукым авыру түгел, авыру юк. Юк. Авыру булса, мин әллә кайчан үлгән булыр идем инде. Маска кигәнне күргәнегез юк бит. Шуңа күрә ярар, ул турыда түгел. Бүген сүз, бүген сүз иҗат турында. Бу бик кирәк әйбер иде. Мин чынлап та ышанам, без бу кичәләргә бик йөри башларбыз дип. Бик йөри башларбыз. Без кайда тыңлыйбыз үзебезнең каләмдәшебезне? Аңа сораулар бирә алабыз. Әйтергә кирәк, менә монда кемнәр чакырыла дип уйлыйм, менә мин соңгы вакытта үзем уйлыйм бу турыда. Монда бүгенге көндә актив иҗат итүче язучылар һәм шагыйрьләр чакырылачак бу кичәләргә. Шуңа күрә шундыйларның берсе Марат Кәбиров, сез аны бөтенегез дә беләсез. Аның иҗат активлыгы турында хәзер мин әле үзем әнгәч әйтермен, чөнки дәлилләрем дә бар, дәлилләрем дә бар. Һәм аның киң диапазонлыгы турында да. Әйдә, Марат, монда рәхим ит. Чөнки буш сүз сөйләмәс өчен, менә без аны бик яхшы сөйли алабыз. Бөтенебез дә буш сүзне дә. Марат шигърияттә дә, прозада да бик актив иҗат итә. Моның дәлиле булып, мин сразу теге с приятных моментов дигәндәй башлыйм. Менә аның алдында без инде алдан күтәреп дипломнар. Ватылмасын тагын. Менә беренче диплом. Татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесенең поэма номинациясендә өченче урынга лаек булган Марат Кәбиров бүләге. Бусы поэма. Утыр, утыр. Районсына алып куйгызасың. А? Районс. А. Икенчесе. Татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесенең повесть номинациясендә икенче урынга лаек булган Марат Кәбиров. Тукай әйтә, көнләшәсең әллә ди. Көнләшмәслекме? Поэма номинациясендә дә әле аның бит ни? Һәм повесть номинациясендә дә кем булдыра ала? Мин көнләшәм, ничек көнләшмисең? Шуңа күрә бу безнең өчен үрнәк тә, тырышырга кирәк. Һәм шушы поэма номинациясендә өченче урын өчен 100 мең сум. Повесть номинациясендә икенче урын өчен 200 мең сум. Һәм инде соңлап булса да, Язучылар берлегенең һәм Авыл хуҗалыгы, азык-төлек министрлыгы белән берлектә уздырылган әдәби конкурста Роман, повесть номинациясендә өченче урынны алган Кәбиров Марат бүләкләнә. Ансын премиясе 100 мең. 500. Котлыйк тагын. Бусы әле син булмаган. Әйтәм, ул эшләмичә яши бер кадәр. Яшәгез. Менә бу үрнәк. Үрнәк. Аллага шөкер, менә әле бу әнә теге икесе татар телендәге әсәрләр бәйгесе, ул безнең Марат Лотовичның да, Ркаил Зәйдулланың да уртак җимеше. Мондый зур премияләр белән әле уздырылганы юк иде. Менә эшләгән, иҗат иткән кешегә инде бу бәйгеләр өметләнәбез киләсе елларга да булыр дип. Шуңа күрә эшләргә, эшләргә һәм эшләргә. Ә Марат, сиңа уңышлы кичә. Рәхмәт. Хәерле кич, кадерле дуслар, дип әйтсәң, хәзер яртысына җиттек бугай инде кичәнең. Менә мин инде үземне бик популяр язучыга исәпләп, монда алма төшәр урын да булмас бу залда, менә бу төшләрдә, залның читләрендә басып торучылар булыр, аларны пожарниклар куар, шул пожарниклар белән тарткалашырга туры килер дип күз алдына китергән идем. Бүген басып торучылар бик күренми бугай. Ярый, булганы белән бәйрәм, Аллага шөкер, ул кешеләр, әдәбият сөючеләр үзләре дә әдәби әсәрләр шикелле, аларның күплеге мөһим түгел, әйбәтлеге мөһим. Теге бу тагын нәрсә сөйләр микән, нәрсә күрсәтәләр микән дип килгән 100 кешегә караганда, менә Марат, синең өчен килдек дип килгән 10 кеше, 20 кеше менә дигән булачак. Шуңа күрә җыйнаулашып, әләмгә чутлап килгәнегез өчен чиксез зур рәхмәт сезгә. Ул чынлап та теге кешеләр турында сүз киткәч, язучы бер кайчан да бер үзе генә иҗат итә алмый. Ялгызы гына була алмый язучы. Ул җырчы булырга мөмкин. Җырчы инде ул теге җырның сүзләрен дә, көен дә үзе язып, үзе җырлап, үзе тыңлап, үзе кул чабып, рәхәтләнеп яшәргә мөмкин. Ә язучы алай итә алмый, аңа шәм өстәп, давыл куптарып, күңелендә давыл куптарып тора торган каләмдәшләре кирәк, аңа остазлары кирәк, бер киңәше белән дөньяның агышын борып җибәрә ала торган. Аңа укучылары кирәк. Укучылар булмаса әдәбият яши алмый. Әле ул язучысыз да үткәндәге әдәби әсәрләр исәбенә бер 50 ел яшәргә мөмкин, ә укучысы юк икән, әдәбият бер көн дә яши алмый. Шуңа күрә мин инде монда әдәбият сөючеләр килгәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә әдәбият белән бергә булганыгыз өчен зур рәхмәт. Менә мин инде монда теге афишаларга язылган Марат Кәбиров белән очрашу дибрәк. Ләкин бу минем өчен укучылар белән, менә остазларым белән, тәнкыйтьчеләр белән очрашу бу үзе үк зур вакыйга, чөнки менә иҗатташ дуслары терәк булып тора язучы һәрвакытта да. Менә шулай терәк булып яшәгәнегез өчен мин инде бик зур рәхмәтлемен сезнең. Хәтта менә беркем алдында да баш игәнем юк иде, сезнең алда баш ияргә дә мөмкин. Мин инде әдәбиятка шигырьләр аша килгән кеше буларак сүзне шигырьләрдән башлармындыр. Һәм инде гомер чалымнары дип аталгач, менә бу яңа гына бер китап басылып чыкты. Бу инде үткән ел азагында гына миңа сюрприз кебегрәк. Гадәттә язучы үзенең китабы чыкканны көтеп ала бит инде. Мин бу китапны көтеп алмадым. Бу мине үзе көтеп алды. Теге больницалардан чыгып адәм рәтенә кергәнне көтеп яткан иң сабыр китапларымның берсе. Бу инде иң үзенчәлекле китап, чөнки минем әле моңа кадәр Татарстанда бер кайчан да шигырь китабы чыкканы юк иде. Гомумән минем шигырь язганны Татарстанда белмиләр икән дип уйлап йөри идем. Беләсезме соң? Белә идек. Рәхмәт. Менә шуннан бер шигырь. Янган булам, көйгән булам, яшәр урында көлеп, күкрәк сугып йөргән булам, мәңгегә килгән кебек. Күз яшьләрем кибәр бер мәл, дәртем дә калыр сүнеп, ярсу яшьлек эзләремне томаннар китәр күмеп, искә төшәр хыял атым, башка баскан чак өзәңгегә, көчем бетәр, яшәрмен тик үткәннәр белән генә. Җәйнең ямьле бер көнендә җитәкләр әҗәл килеп, үләрмен дә, күмелермен, яшәмәгән дә кебек. Менә шушы беркадәр күңелсезрәк, бәлки үлем белән бәйле кебегрәк тоелса да, бу шигырь гомер дип атала. Һәм ул миңа бик кадерле, бөтен яктан килеп җитешеп беткән шигырь дип атап булмаган хәлдә дә ул миңа бик кадерле, чөнки ул мине аны язганда мин яшь булганмын, миңа 20 яшь булган. Менә шул чор шигырьләреннән тагын берничәне укып китсәм, сез ризадыр бит? Газинур белән мин яраткан шигырьне укыр яттан. Юк, рәхмәт, гомер буе утыртырга. Гомер буе утыртырга тырыштылар. Әле бу кичәдә булса да басып торыйм әле. Яралы яугир, сызыла йөрәк маем. Алга атлаган саен, алга атлаган саен урында калу кыен. Чигенү мөмкин түгел. Бер адым, тик бер адым атларга иде тагын. Йөрәгем телем-телем, чигенү мөмкин түгел, чигенү ярты үлем. Аз гына чыда җаным, бер адым, ярты адым, бер адым, ярты адым. Инде шул яшь чактагы шигырьләргә киткәч, менә монысы инде 18 яшьтә язылган шигырь. Бу монысы да бик кадерле, бу авыл белән сөйләшү дип атала торган шигырь. Эй авылым, каеннарың, имәнең, наратларың, маратларың күп булса да, еш тумас талантларың. Мин синең тәүге шагыйрең, син минем тәүге җырым. Кадерләремне белеп кал, әллә кем булмас борын. Иркенлегемне күпсенмә, тозлы тиремне сеңдер, классиклар арасында улыңны күрерсең бер. Яланаяк йөргәндәге шикелле гади булыр, гадилегенә алданма, ул барыбер гали булыр. Фәләновның якташымы, димәк, фәлән авылдан, шулайрак ерак-ерак таралыр бер синең дан. Әлегә, әлегә мин беркем дә түгел әле. Бабайларың күрә алмас, малайлар күрер әле. Бәләкәй яшь чакта да шулай әз генә мактанчыграк булганмын бугай. Ләкин килешеп тора. Вакытында мактанырга кирәк. Аннан шул теге мактануыңны аклау өчен яшәргә тырышасың соңыннан. Һәм инде шигырьләргә дәвам иткәнче, ялкытып бетергәнче бу бала чага шигырьләре белән. Гадәттә бит инде сорыйлар, ничек язучы булып киттегез дигәнрәк сораулар бирәләр очрашуда. Ул мин инде монда җыелган кешеләрнең барысы да мине белеп бетерә, белеп бетермиләр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә әдәбиятка мәхәббәт безнең гаиләдә бар иде. Ул минем инде дәү әни, әнинең әнисе Актаныш районы Байсардан килен булып төшкән. Менә ул теге заманы туры килмәгәч, хәреф танырга өйрәнмәгән, ләкин хәреф танымаса да ул тоташ дастаннарны, шигырьләрне яттан белә торган иде. Һәм инде менә элегрәк сез хәтерлисез микән, авылда менә безнең әбиләр китап сөйләргә җыеналар иде. Китап сөйләү дигән төшенчәне хәтерлисездер инде. Менә шул китап сөйләгән, ну, берсе хәреф таныганы китап укый, калганны төшендереп бирә, калганнары тыңлап утыра, теге наданраклар инде. Шуннан болар гадәттә иске китаплар укыйлар. Һәм менә шул чорларда, шул вакытта мине түргә утыртып, яңа яңача язылган, яңа лиф та түгел инде, ул кириллица белән язылган әсәрләр, әйберләрне миннән укыта торганнар иде. Мин шулай теге кечкенә вакытта ук әбиләр укытып үстем. Менә әнкәйдән, дәү әнидән күчкән, ул үзе шигырьләр яза торган иде. Шигырьләр яза түгел, шигырьләр чыгара дип әйтәләр иде ул вакытта. Аннан минем әни инде гомер буена теге доярка булып эшләгән, савымчы булып эшләгән хатын. Ул менә мин инде язучы, хәзер ничә еллар буена язучы, уңышлы язучылардан исәпләнсәм дә, бер җирдә дә ял итеп кайтканым юк, бер санаторийда булганым юк. Менә минем әни Янгантау санаториясенә бара торган иде, гади доярка. Менә шул Янгантауга баргач, бу инде үзенә кирәкле әйберне карый бит инде һәрбер кеше. Менә шул Янгантаудагы кибеткә кереп кирза итек сатып алган. Шушы кирза итекне алган да бу теге киеп карыйм дип итек эченә кулын тыгып караса, моннан бер төргәк килеп чыккан. Бу төргәктә бик зур калынлыкта 25 сумлык акчалар булган. Менә шушы акчаны әни инде башта уйлаган, акча кирәк бит инде ул, теге дояркага да кирәк, теге язучыларга гына түгел. Бу уйлап торган инде бер 3 секунд. Менә бу акчаны алсам, миңа шул хәтле әйбәт булыр иде, ләкин менә бу баланың күз яшен түктерәм бит мин, менә бу сатучыны утыртып та куярга мөмкиннәр бит дип, акчаны кире сатучыга биргән. Сатучы инде ап-ак булып каткан, рәхмәт әйтергә дә онытып, шул килеш басып калган. Менә шушы акчаны кире кайтарган, кире биргән әни шушы Янгантау китапханәсеннән Әнгам Атнабаевның китабын урлап алып кайткан. Мин әнә шул китапны укып, хәреф танырга өйрәндем, шул китапны укып үстем. Менә минем шигърият белән бәйле булуымда Әнгам Атнабаевның роле менә шушы яклап та зур булды. Ә инде соңыннан теге үзем дә әз генә шигырьләр язып, гәзитләргә җибәргән булдым. Мин инде гәзитләргә җибәрә торган кеше түгел идем аны. Менә мин яратып йөргән 3 класста укыганда микән, минем күз төшеп йөргән бер кызга Башкортостан пионеры гәзитеннән почет грамотасы килеп төште. Шуннан инде мин моңа лаеклы булу исәбеннән шигырьләрне бөтен гәзит журналларга, анда хәтта Кызыл таңга да җибәрә башладым. Ләкин мине бастырып чыгармадылар. Анда теге хат яздылар. Иптәш Кәбиров, әлегә шигырьләрең барлык түгел, син менә авыл тормышына кагылышлы мәкаләләр язып кара әле, каләмең бар дип. Ну, алар минем теге 3 класс баласы икәнне белмәгәннәрдер инде. Һәм үз вакыты белән барыбер шигырьләр чыкты, ләкин миңа почет грамотасы эләкмәде. Мәктәптә укыганда да эләкмәде, мәктәптән чыккач та эләкмәде, язучы булгач та менә 50-ләр тулганда гына ниндидер грамоталар, нәрсәләр килә башлады. Ә теге шигырьгә гашыйклык, әдәбиятка гашыйклык калды. Әнгам турында сөйләр. Әнгам белән менә мин икенче курста укыганда, менә шушы гына барам инде мин. Менә шушы шигырьләр мине район гәзитенең Маяк, район гәзите, Маяк дип аталган район гәзитенә алып килде. Анда шагыйрь Ринат Хәйри эшли торган иде. Менә аның белән таныштырды һәм Илеш районы. Әй, Илеш районының Маяк гәзитендә Ринат Хәйри эшли торган иде. Бу балалар өчен дә яза торган бик оста, бик талантлы шагыйрь. Ул бик яшьли харап булды. Һәлак булды. Һәлак булды дисәң дә мөмкин. Менә шушы Әнгам Атнабаев, шушы Ринат Хәйри минем шигырьләрне Әнгам Атнабаевка күрсәткән. Һәм инде Әнгам Атнабаев миңа үзенең визиткасын, визит кебек әйтәбез бит, менә шуны җибәр калдырган, Ринат абый аша миңа җибәргән. Мин инде ул вакытта СПТУның авыл хуҗалыгы һөнәрчелек училищесының икенче курс студенты. Менә Марат, теләсә нинди вакытта килеп кер, шылтырат, телефон, анда телефон номерлары һәм адрес инде. Менә шушы адрес буенча теләсә нинди вакытта килеп кер, шалтырат. Көтәм дигән. Бу инде миңа бик зур әйбер булып тоелды. Зур шатлык та, зур казаныш та кебек. Чөнки сине бит теләсә кем түгел, ә Әнгам Атнабаев тиклем Әнгам Атнабаев сине Уфада көтеп утыра. Менә миңа инде ул мине көтеп кенә утыра торгандыр кебек тоелды инде. Бүтән бер эше дә юктыр кебек. Һәм минем шигырьләрне хәерле юл теләп Кызыл таң гәзитендә бастырып чыгарды. Әнгам Атнабаев белән мөнәсәбәтләр шулай көйләнеп китте, ләкин хәтта ул да түгел әле. Мин инде 5 классларда укыганда микән шигырьләр сөйләп, менә сәхнәдә, мәктәп сәхнәсендә төрле чараларда катнаша торган идем. Шунда Октябрь бәйрәмендә шигырь сөйләргә мине куштылар. Анда мин Хәниф Кәримнең Ленин һәйкәле дигән шигырен сөйләргә тиеш идем. Мин моны бер атна буена көнне төнне ятладым. Бик авыр ятлана торган шигырь. Ничектер, иптәш скульптор, яшермичә йөрәк серләреңне әйт әле. Нинди уйлар сине борчыдылар төзегәндә Ильич һәйкәлен дип атала торганрак. Шулайрак башлана торган шигырь бу. Һәм мин моны бик нык итеп ятлап бетердем дә сәхнәгә чыктым, сәхнәгә чыгып бастым, матур итеп елмайдым һәм теге шигырьне оныттым. Уйлыйм, искә төшми, әллә нәрсәләр искә төшеп, шигырь искә төшми. Инде эчтән генә мин инде теге савымчы әти-әниләрдән, савымчы әниләрдән, тракторчы абыйлардан ишеткән бөтен сүзләрне искә төшереп бетердем. Ләкин шигырь искә төшмәде. Һәм инде ничек тә котылырга кирәк, мин шигырь сөйли башладым. Мин бер көнне кинәт үлеп киттем. Шундый рәхәт, шундый күңелле. Үле гәүдәм тере чәчкәләргә, мактауларга, данга күмелде. Мин инде 5 класс баласы Октябрь бәйрәмендә шушы шигырьне сөйләп утырам. Халык яратып кул чаба, бигрәк тә теге, хәтта хатын мактый, эчмәгәнмен, гулять итмәгәнмен, уңганмын дигән юлларында инде туктатып-туктатып алкышлыйлар. Мин инде бик канәгать булып, бик шат булып сәхнә артыннан чыксам, чыгу белән укытучы колактан эләктереп алды да, "Син бит мине үтерәсең, Марат!" дип, инде монда әзрәк кашып алды һәм кочаклап алды. Барыбер молодец, барыбер молодец. Һәм инде менә мин Атнабай белән бәйле хатирәләрне искә алам да, аның миңа булган өметен, ышанычын аклый алдым микән дип уйлаган чакларда укытучының теге сүзе искә төшә. Барыбер молодец дигән сүзе. Шундыйрак менә әдәбиятка кереп китү шул чамарак булды. Инде менә без бит инде телләр турында сөйлибез һәм мине һәрвакыт теге шаккаттырган дип әйтим микән инде бер нәрсә бар. Ул менә туган телен белмәгән кешеләр әйтәләр бит инде. Менә мин бит бер класста татарча укымадым, ничек белим инде мин аны дип. Мин бик моңа бик сәерсенеп карыйм, чөнки менә мин сезнең алдыгызда татар язучысы булып басып торам, һәм мин дә бер класста татарча укыган кеше түгел. Шуңа күрә синең мәктәптә тел өйрәнмәвең туган телеңне белүгә комачау булырга тиеш түгелдер. Башкортча. Әйе, башкортча укыдык. Без теге безнең чорда гына башкорт телен керттеләр һәм без инде башкортча укыдык. Мин башкортларны гаеплисем килми. Менә башкортча уку ул мине күпмедер дәрәҗәдә байытты да дип әйтергә мөмкин, чөнки аларның теге эпослары бар бит инде. Русча, а? Ярый, русча гына укымагансың. Мин русча укыдым. Әйе. Русчага өйрәнеп булмады, без русчага өйрәнелмәдек бит инде. Теге менә тагын мине сокландырган бер нәрсә бар. Кеше 10 ел буе укып чыга, русча белми. Мәктәптә Юк, минем кебек, нәкъ, нәкъ. Әй, 10 ел буе русча укып чыга, русча белми. Һәм институтка кергәнме, вузга кергәнме дип шәһәргә китә дә 2-3 ай эчендә шытырлатып русча сөйли башлый. Аннан соң Марат, ул синең башкорт эпослар дигәнең әйбер, Мураш, кем ул? Бурангулов, Мөхәммәтша Бурангулов. Әй. 11-нче, 12-нче елларда язган әйберләр бит ул. Урал батыр, Аббуза. Әй. Юк, сезне аны нигә әйләндергәннәр аны теге, культ? Культ дәрәҗәсенә күтәрелгән әйберләр, чөнки культ дәрәҗәсенә күтәрелә. Егерменче гасыр башында аның лексикасын Менә тикшерү татар дә- әдәби, татар әдәбиятында бер Ркаил Зәйдулла гына булса, аны культ дәрәҗәсенә күтәрерләр иде. Ә, теге язучылар күп булгач, бик культ булу бик эләкми. Шуңа күрә монда инде теге нәрсәдән нәрсә ясаулары аерым мәсьәлә. Инде теге сөйләп ялкыткан булсам, хәзер шигырьләр укып ялкытырмын. Тыңларга әзерсезме? Һәрвакыт әзер. Теге кайсыннан башларга да белеп булмый тора. Менә соңгы вак менә мин Ркаил абыйның менә тагын бер нәрсә бар икән әле. Менә Ркаил абый дип әйттем бит әле. Бу менә мин инде моңа хәтле үземә 50 яшь тулганчы гел Ркаил дә Ркаил дип йөрдем. Ркаил, Газинур, алар миннән 10 яшькә зурлар, Зөлфәт һәм башкалар. Ә үзеңә 50 тулып, яшеңнең зурлыгын сизә башлагач, тегеләрне абый дип әйтәсе килә икән. Бу аларны хөрмәт итүдән түгел, аларны күтәрергә тырышудан түгел, ә үзеңнең яшь булырга, булып күренергә тырышуыңнан. Менә Ркаил Зәйдулла инде үзенең очрашуында үткәндәге менә шушы гомер чалымнарында мин соңгы вакытта робагыйлар яза башладым. Ди. Мин инде робагыйларны элегрәк яза торган идем. Менә шушы гомумән мин теге шигырьләрне күбесенчә 20-30 яшьләр арасында күбрәк язганмын икән. Менә шул робагыйларны әзрәк укып карасам, тыңлап карарга ризасызмы? Әле яңгыр, әле утлы яшен, йөрәгемдә ялкын, күздә яшем, туй күлмәгең пар тормышка биләү, яшьлегемә кәфен. Эй син дөнья, вакыт арбасында, туктамыйча алга барасың да, тынган җыр-моң, онытылган былбыл, яшәү белән үлем арасында. Робагыйлар арасында пауза ясап алыгыз. Җирдә генә түгел җырның тылсымы, син тамакта яначаксың, бел шуны. Әсир итер җәннәтне дип шикләнеп, анда якын китермиләр җырчыны. Бу җиһанда чиксез мәңгелектә, беләм, дускай, без бит тик бер нокта. Ә нигә соң гауга, сугыш, талаш, нокталарга урын җитәрлекле. Мин ромашка, юлыңа үстем көлеп, гашыйк булсаң әгәр бер мәл үлеп, ярата шул дип шатланырсың, таҗларны һәм гомеремне өзеп. Гүзәллеге бетеп шиңгән гөлләр, сәрхуш хатыннардай ауный җирдә, кичә алар җирне бизәделәр, шул халәткә кала инде кемдә. Өрдек күзенә төтеннәрен дә, теләдек ипкә кертергә генә. Бу тормыш аны күтәрде күккә, ә безгә хәтта төкермәде дә. Иркәлиләр җылы сүзләр табып, тибрәтәләр ак биләүгә салып, тик барыбер кеше әкрен генә үлә башлый туган көннән алып. Шагыйрьдән дә сәер кеше юк. Сөюе җыр аның, үче ут. Төннәрне көн итәр кодрәте бар. Тиенне сум итәр көче юк. Сусаганга су да бирми үттең. Ник нәфсене бәндә Аллаң иттең? Кайда атласаң да юлың бер бит. Ак биләүдән кара гүргә тиклем. Монда бәлки Хәйям йөргән күңел ачып. Аның җаны, тәне сеңгән кызыл балчык. Бу балчыктан табыныр Алла басып була. Бу балчыктан тик Хәйямне булмый басып. Эш шәрабын, кан кайнасын тамырыңда, дәртләндерсен якты эшләр кабызырга. Шәраб барда шагыйрьләр без, бетеп китсә, политикка әйләнәбез барыбыз да. Ялыкмадыгызмы әле? Ялыкканчы болардан туктап торырга кирәктер. Әгәр сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез, теләкләрегез, бүләкләрегез булса, менә монда сәхнәгә рәхим итегез. Мин аларның теге рәхмәт әйтердәй генә рәхмәт әйтеп, дога кылырдай гына дога кылып куермын. Гомумән теге сез шигырь тыңларга гына килмәгәнсездер бит, әзрәк сорауларыгыз да бардыр. Булса, әзерли торыгыз, ә мин инде теге сораулары сораулар алдыннанрак тагын берничә шигырь укып алырмын. Урам себерүче. Иртә таңнан торып чыгасың да, себеркеңне эшкә кушасың. Йокысыннан халык уянуга, безнең урам чүптән бушасын. Ялт иттереп торсын, ялт иттереп, сусаган җир иркен тын алсын, гөл-чәчәкләр үссен. Бер уйласаң, син бит, дустым, рәссам сымансың. Картинаңны гына санлаучы юк, хезмәтеңне авыр аңлавы, син балкыткан җирне чүпләп үтә бу дөньяның бөек хайваны. Ташла әле, дустым, себеркеңне, көйрәтик бер вакыт булганда. Синең кебек мин дә бер дворник, адәм җаны дигән урамда. Себеркең дә тузып бара икән, ялтыратып тора ярасын. Себеркесен табып булыр ла ул, гомерләр дә узып бара шул. Чүпләр генә бетми, бәндә гүя бөек чүплек иткән җир шарын. Яралары ачык себеркең дә үзе бер мәл чүпкә ташланыр. Әй, ташла ла, дустым, себеркеңне, иртәгәсе көнне кем белә? Гомер барда себереп калыйк әле, себерерләр бер мәл безне дә. Туйдым, зур рәхмәт, әй балачагым, үзе өстәлгә үрелә тагын, өстәл сыгылып тора сыйлардан, үзе туйса да, күзе туймаган. Әй бер катлы чак, әй балачагым, юктыр ла синнән аерылачагым. Җитсәм дә дөнья тану мәленә, бер малай гына мин бит әле дә. Ә дөнья нәрсә? Билгесез инде. Нәрсә булса да күңелсез инде. Күңелсез инде. Туйдым барыннан, шатлыкларыннан, кайгыларыннан. Тик ташлап кына булмый дөньяны. Үзем туйсам да, күзем туймады. Яши иде шагыйрь. Бу инде менә бу шигырьнең тарихы дип әйтергә мөмкиндер. Мин Башкорт дәүләт университетының имтиханнарын үтәлмәдем. Шуннан рабфакта укырга мәҗбүр булдым. Инде рабфакка кереп беткәч, мин инде Туймазыда яши торган, Туймазыда укый торган яраткан кызым янына китеп бардым. Шатлык уртаклашырга кирәк бит инде. Шуннан мин Туймазыга киткәч, монда тулай торакларны бүлеп бетергәннәр дә, миңа бер нәрсә дә калмаган. Шуңа күрә теге бер рәхәтнең бер бер кыены бит инде. Шуңа күрә мин менә шушы рабфакта укыган вакытта вокзалларда кунып, кайда мөмкин шунда кунып, аудиторияләрдә кунып йөрергә мәҗбүр булдым. Һәм инде менә шул вакытта Мөхәммәт Закиров дигән шагыйрь бар иде. Менә ул бик талантлы шагыйрь. Ул мине үзенең үзе яши торган йортка алып кайтты. Марат, әйдә, миндә торып тор, интегеп йөрмә, булыр әле дип. Гомумән, минем юлда әйбәт кешеләр һәрвакыт очрап торды. Менә шушы әйбәт кешеләрнең берсе әйбәт шагыйрь Мөхәммәт Закиров иде. Монда инде моның бу үзе минем йортка дип алып кайтса да, бу аның үзенең йорты түгел, ә теге снимать итеп тора торган йорт булып чыкты. Общежитие әлде ул. Әй. Менә Мин бик яхшы беләм аны. Анда тараканнар була торган иде. Менә шушы Мөхәммәт Закировның йортында шушында язылган шигырьләрнең берсе. Җиргә сеңгән кечкенә бер йортта, кояш баткан, таң аткан арада яши иде шагыйрь, җырлар язып. Укып аны тараканнарга. Урлашырга дип килгәндәме, йөргәндәме киләп сарып кына, язаргамы теләп бер таракан егылып төште кара савытына. Һәм чыкты да аннан бар тизлеккә ап-ак кәгазь буйлап йөгерде ул. Тараканиятнең бер Тукае булып, шагыйрь күңеленә ямь өрде ул. Шагыйрь киткәч, дан да, мал да килгәч, соңга калып көлгән язлар сыман, теге кәгазь килеп чыкты бер мәл шагыйрь язмалары арасыннан. Китапларга, музейларга күчте эзе теге шаян тараканның, һәм галимнәр ярсып гоманлады бу язманың нәрсә аңлатканын. Ә бит бар да гади кебек иде. Кояш баткан, таң атканнарда яши иде шагыйрь, җырлар язып, укып аны тараканнарга. Күпме бөек талантлар бар җирдә. Язмышлары уелып уйланасың. Хезмәтләре өчен бәхет белән бүләкләнгән алар үлгәннән соң. Күпме бөек талантлар бар гүрдә. Һәйкәлташсыз күпме каберләр бар. Җәллад балтасыдай йөрәкләрдән телгәләнгән күпме бәгырьләр бар. Күпме исән талантлар бар җирдә. Бәхет бирер өчен бәндәләргә туса да ул эшен эшләр өчен мөмкинлекләр тапмый бәргәләнә. Күпме бөек талантлар бар җирдә. Гөлтләп сүнгән, пыскып сүрелгәннәр. Табигатьнең күз яшьләре булып тарих битләренә сибелгәннәр. Диоген, Диогенның теге шәм яктыртып кеше эзләп йөргәнен хәтерлисездер инде. Менә бу темага инде шигырьләрдә, бу теге проза әсәрләрендә дә чагылыш тапкан әйбер һәм мин дә шушы шаукымнан котылып кала алмадым һәм Диоген дип аталганрак шигырь. Диоген мичкә эчендә шәм яктыртучы бүтән. Шәмнәр булып яна йөрәк, бер сүрелеп, бер дулап, кешеләр эзләп йөримен шәһәр урамы буйлап. Урамнарда бизнесменнар, түрәләр һәм алкашлар, ара-тирә очрап куя якташлар, тик якташлар. Көлеп үтә фәхишәләр күзләрен майландырып, бәлтерәгән пенсионерлар мыегын кала борып. Урам буйлап агылалар әфәнделәр, иптәшләр, фикердәшләр, төкердәшләр, хезмәттәш, көмештәшләр, автобуслардан төшәләр, терәлеп йөрештәшләр. Кешеләр эзләп йөримен, һәр төркем, һәрбер катлам үзенә исем таккан, үзенә җисем тапкан, шул исемне калкан итеп яшергән кешелеген. Идеалыбыз күп акчалы уртакул кеше бүген. Бөекләрнең бөеклеген, шәхеснең шәхеслеген үтерә торган ирек бу. Бу ирек бәхет түгел. Кичә чәчкән бәхет гөлен, борынын төрткән бүген. Шатлык уртаклашыр өчен, шатлык уртаклаша алган кешеләр эзләп йөрим. Шигырь әйбәт, ләкин Диоген түгел дим мин сиңа. Әйе. Әгәр сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез, теләкләрегез булса, мин сезне бу шигырь укудан коткара алам вакытлыча. Әйдә бер сорау бирим әле. Әйдә. Син бит инде, син сөйләдең әлбәттә. Әни, әби дип. Ләкин менә син бит инде сугыш чукмары булган кеше, белүемчә, мәктәптә укыганда. Ә синең менә шушы дус малайларың синең шигырь язуыңа ничек карый иде? Әйбәт караганнардыр инде, ул теге. Юк, мин үземнең синең ничек булган икән, мин беләм үзем. Мин инде теге Синең төсле булган. Менә монда төрлечә була торган, чынлап та мин инде теге әтисез үскәч, минем теге абыйлар да Ә минем әти бар иде. Мин беркемне дә да әтигә әйтәм дип тә, абыйга әйтәм дип тә куркыта алмый торган идем. Әнигә әйтәм дисәң, теге ничектер слабо звучит бит инде. Алай дип әйтеп булмый. Ә минем, ә мин курка идем, әтигә әйтмәсәләр ярар иде. Әйе, ул вакытта безнең теге безнең чорда әтиләр бик каты, кырыс була торганнар иде. Әгәр инде берәрсе, менә синең малаең тәртип бозды дип килсә, менә минем дусны, ә шушымыни? Мә дип койма аша гына тотып бәрә торган. Син үзең дә шулай тәрбияләдең бит балаларны. Юк, алай итмәдем, төрлечә булды. Хәзер анысына. Менә шуңа күрә инде мин теге ничектер үземне үзем сакларга кирәк бит инде. Шуңа күрә мин теге элек менә сип ясый торганнар иде. Бу велосипед сибенең арасына сима кыстырасың да, бу сузылып китә, бер манчысаң, теге әйбәт кенә эзе кала инде. Шуннан мин менә шуны ясап куйдым. Теге болгап йөрим инде, болай болгарга өйрәнәсең бит инде. Шуннан минем ике туган абый бар. Менә ул килде дә, моны табып алды. Шуннан Марат ди, син нәрсәгә бу? Мин әйтәм, үзем үзем якларга бу кирәк миңа. Әйдә ди, яклап кара үзеңне ди. Минем әзрәк бер ике манчып алды да, шуннан минем кулдагы теге сип чыгып очты, шуннан бу сипне эләктереп алды да, миңа бер манчыды. Әһә, мин әйтәм, әйбәт эләгә икән. Әгәр ди син бер нәрсә дә белмәгән килеш, менә шушы сипләр, пычаклар, әллә нәрсәләр тотып йөрсәң, синең шушы үз коралың белән үзеңне тукмап кайтаралар. Давай мин сине үзеңне якларга өйрәтәм дип, бу инде теге әзрәк сугыш алымнары нәрсәләр өйрәтергә тотынды һәм менә минем кызыксынып китү шуннан башланды. Ә инде ул вакытта мин тик мәктәптә укыган чакларда бик үк күрсәтмәгәнмендер, бик үк сиздерергә тырышмаганмындыр теге шигырьләр язганны. Шуңа күрә аннан соң минем тирәдә йөргән малайлар, алар инде мине хөрмәт итә торганнар иде. Шуннан син шигырь язасыңмы, нәрсәме дип, дип берәр нәрсә үчекләргә ирештерергә тырышсалар, аларга барыбер эләгәсе булгандыр инде. Бу теге бу мине спорт дип тормасаң инде белән шөгыльләнүгә этәрде. Мин инде училищеда укыганда теге дзюдо буенча спорт мастерлыгына кандидат булдым. Аннан теге менә ул дәвердә хәтерлисез микән инде теге каратэ белән шөгыльләнү тыелган нәрсә иде. Менә безнең инде шуны сизеп калып, минем үземнең төркемем бар иде, без инде әйбәт теге бу спорт төркеме белән шөгыльләнер өчен генә без теге хулиганлык кылып йөрмәдек. Менә шуның өчен мине 2 ел буена милиция учетында тоттылар. Тик район үзәгендә берәрсен кыйнасалар, синең егетләр түгелме дип милиция иң беренче миңа килә торган иде. Син гомумән комсомол булдыңмы син? Әйе, куып чыгарганчы. Гаиләң белән дә таныштырып кит инде. Әһә, менә ничектер бәләкәй чагында ничектер байрак тормыш белән, тулырак тормыш белән яшәлгән микән инде ул. Мин олимпиада, теге белем буенча олимпиада ярышларында да катнаша торган идем. Менә шунда җибәрделәр. Менә безнең мәктәптә математика, безнең класста математик егетләр, математика буенча белгән егетләр бик күп иде. Мин инде математика буенча шул спорт, шул олимпиадада катнашасым килде. Ләкин мине математикага якын китермәделәр, химия буенча җибәрделәр. Мин инде химиянең Х дигән хәрефеннән артыгын бик белми идем. Шулай да менә 8 класста укыганда шул химия буенча олимпиадага баргач, мин инде күрше авылның бер кызына гашыйк булып кайттым. Хат яздым, элек хатлар язышу була торган иде инде. Шуннан инде менә ул, мин ул вакытларны әле дә сагынып искә алам. Менә авылда караңгы төшкән, урамда буран. Мин инде шул ярты төндә чыгып хат куеп китмәделәр микән дип тикшереп куям. Белми, беләм инде. Почтальоннар көндез генә йөри, караңгы төшкәч алар йөрми. Ләкин минем хатны алар барыбер китерерләр кебек тоела. Менә шундый халәт иде. Тагын бер сорау бар. Менә Уфа безнең өчен провинция бит. Син ничек Казанга килгәч җиргә җиттең? Һәм сине кем каршы алды? Менә бу хәзер. Менә бу, менә шушы кыз, Альмира исемле кыз, ул минем хатыным булды. Без инде менә 8 класстан бирле 5 ел буе йөрдек, аннан өйләнештек. Мин инде өйләнешкәч курыктым, 5 ел йөргәч, хотя бы 5 ел бергә яшәргә кирәк дип. Ләкин хәзер менә, Аллага шөкер, 30 елдан артып китте. Бик матур итеп яшәйбез. Ул минем терәгем дә, таянычым да, балаларымның әнисе дә. Ике улым, бер хатыным бар. Пока. Юк, балалар турында әйтәм мин. Бирсен Ходай, аларның хәерле гомерләрен бирсен, исән сау булсыннар дип телим. Чөнки балаларым да, ике улым да, Аллага шөкер, күзгә тия күрмәсен дип яшим. Өйләнделәрме соң алар? Юк әле. Өйләнерләр инде. Ә менә Уфа дигәннән, Уфа ул мин инде Уфада яшәгән чагында ук Казанга бик еш була торган идем. Монда концертлар белән йөргәч тә без Хәния белән, Хәния Фәрхи белән бик озак еллар эшләдек. Аның буенча да аннан соң монда студияларга да мин килеп йөрдем. Теге җырлар мәсьәләсендә, юмор мәсьәләләрендә. Мин инде теге шигырь язганны белмәсәгез дә, җырларны ишеткәнегез бардыр. Бик күп җырлар язылган минем сүзләргә, минем шигырьләргә дип әйтсәм була торгандыр. Монда Хәния үзе генә, Айдар үзе генә, Җәвит үзе генә, Нәфкать үзе генә берничә концерт куйган көннәр. Менә шулай булгач, төрле сораулар, төрле эшләр белән мин Казанга еш килеп йөри торган идем. Һәм инде минем әйтә торган сүзем бар иде. Менә ул Уфада яшәгәндә мин Уфада мине кыстылар дип әйтә алмыйм. Чөнки ул дәвердә дә, бәлки, әле дә шулай булыр иде. Анда миннән дә танылганрак, миннән дә байрак, миннән дә теге популяррак дип әйтсәң дә була торгандыр. Бер язучы да юк иде. Ул теге башкорт булган өчен генә беркемне дә күтәрмиләр, әгәр талантың булмаса. Монысы мактану кабул итегез. Күтәрмәгән хәлдә дә ул барыбер теге аралашу Я, мин сине иҗат була. Уфада беренче шагыйрь икәнен беләм. Ничек син Казанга килергә җөрьәт иттең? Хәзер мин әйтәм. Менә ул Уфада беренче булу җайлы. Ә Казанга менә шу беренче Уфаның беренче шагыйре, первый парень деревни килеп төшәсең Уфага, ә Казанга. Ә Казанда бөтенләй икенче мохит. Монда бөтенләй икенче дөнья, синең хыялың да җитмәс дәрәҗәдә. Менә, мәсәлән, Ркаил Зәйдулла дәрәҗәсендә тарихны Үзе генә белгән, ни тора. Әйе, тарихны белгән, теләсә нинди темага сөйләшеп була торган язучылар, алар Уфада гына түгел, Уфада юктыр да бәлки, ә Казанда да сирәк. Һәм инде менә монда һәрбер теге һәрбер шагыйрь, һәрбер иҗат кешесе Комплимент барыбер алдым мин үземә. Үзе бер тирәнлек, үзе бер киңлек Казанда. Шуңа күрә минем әйтә торган сүз бар иде. Үзеңнең кемлегеңне беләсең килсә, Казанга килеп карарга кирәк. Уфага Казаннан карарга кирәк дип әйтә торган идем. Һәм инде менә бу Казанга килү, ул омтылыш бар. Менә шушы менә мин инде һәр вакытта да ничектер үземне башкалар белән чагыштыру бардыр инде ул. Теге Уфада беренче булырга мөмкин. Ә мин менә Казанда булсам кем булыр идем икән дигән сорау да борчый кешене. Кемне эзләп килдең инде син Казанга? Белмим инде, нәрсә эзләп килгәнмендер, кайчагында үзем дә аптырап куям. Үкенмисеңме? Юк. Я, кемне эзләп килдең? Мәсәлән түгел. Юл аша. Икенче Хәзер әй, менә нәрсәне әйттерәсе килә аларга. Хәзер Казанга күчеп килгәч, менә бу шуның дәвамы инде. Менә анда бит инде без сокланган, Уфадан ук сокланган Ркаилләр, Газинурлар бар. Алар ничектер якынрак, чөнки инде мин килгәндә теге минем шундый шигырь дә бар иде. Казаннарга нигә килдең диләр? Казаннарда нәрсәң калган инде? Син яраткан Зөлфәт, Мөдәррисләр дә мәңгелеккә китеп барган инде. Дигәнрәк бер шигырь бар иде. Ләкин Зөлфәтләр, Мөдәррисләр китсәләр дә, Ркаилләр, Газинурлар әле исән иде. Һәм инде миңа алар белән ниндидер аралашу кирәк, аралашу ихтыяҗы бар. Һәм мин бер мәлне матур гына бәйрәм иткәннән соң Ркаилгә шылтыраттым. Абзый, күрешеп алыйк әле. Теге шуннан бу кил, менә мин шундый шундый адреста торам. Мин киттем. Җиңелчә генә чайкала-чайкала урам аша чыгып барам. теге ике милиционер эләктереп алды. Менә бу мин инде Уфа малае, Уфада милиционерлар алар өере белән йөриләр. Һәм инде син ялгыш кына чалыш бассаң, син эләктерергә генә торалар. Чалыш басмасаң да эләктерәләр. Берәр зуррак сумка күтәрсәң, каян кайтып киләсең, нәрсә урладың дип килеп сумкаңны актарып китәләр. Ә Казанда милиционерлар күргән юк иде. Менә РКЛга барып ятканда гына урам аша ике милиционер эләктереп алды. Ләкин болар Уфаныкы кебек куркыныч булып чыкмады. Болар Марат, димәк, гражданин, сез юлны дөрес кисеп чыкмадыгыз. Кызыл утка кисеп чыктыгыз бит дип туктаттылар. Ул арада инде РКЛ мине каршыларга дип Этапочкидан гына менеп җиткән. Һәм инде ул милиционерлар белән сөйләшеп, бу Уфадан килгән безнең кунагыбыз, иң данлыклы кеше дип, мине боларның Ул районда бөтен мент мине белә иде. Боларның кулындагы протоколны ертып ыргыткач, тегеләр инде хөрмәтле иптәш, сезне бәлки өегезгә кадәр озатып куяргадыр дип тәкъдим ясадылар. Без инде моннан баш тарттык. Менә шул рәвешле безнең аралашу башланып китте һәм Аллага шөкер матур гына дәвам итә. Теге мондагы шагыйрьләр, язучылар, иҗатчылар, менә ул Казанның тарту көче әнә шушы язучыларындадыр да, иҗатчыларындадыр. Чөнки монда чынлап та кеше иҗат белән яши. Мин инде әйтә торган идем, монда айнык килештә иҗат турында сөйләшеп була дип. Уфада алай түгел. Менә шуңа күрә монда инде үзеңне чынлап та иҗатка кагылышлы кеше, син нәрсә бик әһәмиятле кеше кебек тоясың. Уфада ничек соң? Без Уфаны белмибез. Менә бу зур нәрсә. Уфада ничек икән, беләсең килсә, шунда барып яшәп кара. Әнгамның нинди шигырьләре Уфаларда яшәү. Ничек әле ул? Уфаларда яшәү. Син Казаннарда ни өчендер татар кардәшләрем Казаннарга китеп бара. Казаннарда татар булу җиңел, Уфаларда татар булып кара. Менә Әнгам Атнабаевның менә шушы шигыре. Хатип абый, син әйтмәсәң, ул просто безнең мәҗлеснең бер чите китеп. Марат, утырып тор. Менә мин үзем әдәбиятчы булсам да, өлкән кеше булсам да, Маратка Бәлки, Хатип абый, синең күптән дәресеңне тыңлаган юк. Мин менә өлкән кеше булсам да, инде әдәбиятчы булсам да, Маратның хәзер шушыннан иҗатын әйбәт беләм дип әйтә алмыйм. Чөнки менә Уфада мин колакка чалынганы бар, бер бик сәләтле егет, менә шундай Казанга да барырга җыена дип. Һәм бераздан инде мин аны әйттем, ишеттем, монда Казанга килгән дип. Шуңа күрә хәзер монда ара-тирә күргәлим мин аны. Һәм аның шигырьләрен менә мин вакытлы матбугатта игътибар итеп барам. Шигырьләрен дә түгел, чәчмә әсәрләрен дә бу егеттә бар. Бу егеттә бар, Ходай Тәгалә биргән моңа. Ходай Тәгалә шундый сәләтне биргән. Димәк, аның теге шәхесе бар. Шәхесе булган кешенең иҗаты бар. Һәм менә инде әле моңа кадәр бер нәрсә белмәгән вакытта да, менә бүгенге шигырьләрен үзе укыганда, тыңлап торганда да аның инде шагыйрь икәнлеген күреп була. Шуңа күрә синдә менә бу яңа рәхмәт, теге синдә шагыйрьлеген үзеңә Ходай Тәгалә биргән шушы сәләтне инде син укучыларга җиткерәсең шигъри формада. Һәм менә шул тиклем матур юлларың бар. Мин әле кара, мин әйтәм, әле ул Әнгам Атнабаевны да уздырып җибәргән бар. Һәм тагын шунысы да бер кызыклы, безнең кайбер шагыйрьләребез бар. Алар инде үзләренең теге остазларын башкалар узып барышы гына әйтәләр. Ә менә монда Маратның кайсы ягы ошады Әнгам Атнабаевның хәзер. Чөнки Әнгам Атнабаев белән мин бераз аралашкан кеше. Һәм аннан шушындый бер әйбер, 69 елны мин 3 ай, 4 ай Ленинградта булдым. Шушы вакытта Сержовкада. Хәзер анда Башкортстан әдәбият көннәре. Һәм инде аның Салтыков-Щедрин китапханәсенең залында Башкортстан әдипләре белән очрашу тегендә килде. Мин ишеткән бар, инде Рәдифнең әйткәне бар, бераз шуннан инде Атнабаев чыкты да тегендә инде шунда 18-дә кебек, 18-дән узмас кебекмен. Хәзер шунда башка шигырьләрне сөйләп йөрде. Зал бөтенесе минеке. Татарча белмәсәләр дә, ул инде русча да укыды, минеке иде. Нәрсәгә кирәк, Әнгам Атнабаевныкы. Шуңа күрә менә син теге шигърияттә генә түгел, проза әсәрләреңдә, синең теге шушындый үзенчәлекле Ватаным Татарстан чыккан язмаларыңа да күреп барам. Шуңа күрә менә ниләреңә мин сиңа тик рәхмәтле. Әле сиңа теге әйтәләр, менә бүләкләр юк дип. Алар килер, алар килер дә теге бүләкләр. Шигырьлекләр бүләкләп торабыз. Әйе, әйе, теге әле сиңа теге зур бүләкле болары бар, әле башкалар да Алла бирсә булыр. Атказанган Һәм менә синең инде синең теге шигърияттә хәзер шушыннан, аннан тыш хәзер нидә, прозада, публицистикада, мин әле уйлап торам, бәлкем синең бардыр, мин белми торганымдыр, теге драма өлкәсендә дә синнән ни чыгар иде. Бәлкем язганнарың бар, мин белми торганымдыр. Менә шул як. Аннан тагын менә син игътибар иткәнең бар, менә әле шигырьне кайберәүләр мич-мич килеп укый. Шигырьне хәзер менә аны безнең менә кем бар иде, мәрхүм Мөдәррис Әгъләм, аннан соң Акмал бар иде, менә Ркаил бар, Газинур бар, Рәдиф Гаташ бар. Менә син дә үз шигырьләреңне хәзер җиренә җиткереп укыйсың. Менә ул якта шагыйрьгә кирәк. Шуңа күрә менә минем теге сорау рәвешендәрәк драма бу өлкәгә дә керергә исәбем юк, бәлкем син анда кергәнсеңдер инде. Менә шундый, әгәр дә ул өлкәдә дә иҗат итсәң, синнән шушыннан ни чыгар иде. Шактый гына Анда теге кереп булмый. Әйе, шушыннан кызыклы гына иҗат җимешләре чыгар иде. Үзеңә рәхмәт, Марат. Рәхмәт. Драма, драматургия мәсьәләсендә минем теге пьеса язып караган бар. Ләкин әлегә ул инде пьеса дип әйтерлек түгелдер бәлки. Гомумән, минем бу өлкәдә күпмедер дәрәҗәдә тәҗрибәм бар, чөнки минем теге сценарийлар, менә шул Хәнияләрнең, Айдарларның, бик күп җырчыларның концертлары минем сценарийлар буенча эшләнгән, анда теге бик күп юмористларның, хәзер инде бик язган юк, ләкин элек Уфада да, Казанда да бик күп юмористлар минем Алар әсәрләрем. икесе гей бар, ул сценарий. Минем Сценарийга әсәрләрем пьеса хәзер. укыдым. Мин аңа заказ бирдем, который Лейзер Карнельгә 63 була. Менә сценарий кеше алдында әйтәм. Ул сценарийны Марат язып чыгар дип уйлыйм. Әй, шуңа күрә теге сәхнә белән бәйләнеш бар дип әйтергә мөмкин. Ә инде теге сәхнә белән һәм менә драматургия кала торгандыр бәлки, менә Әпипә дигән фильм чыкты бит инде, теге аны мюзикл дип эшләгән башлаган идек. Ничектер теге әйбәт булсын дип тырышкан идек, гадәттәгечә килеп чыкты. Менә аның киносценарий минеке. Мин инде белмим инде, был белән мактарга мөмкин микән? Ләкин минеке. Бар әдәбият, бар сәхнә. Әйе, менә әдәбият һәм сәхнә дигәннән теге Маем бит әле, Самир Ситмаем әйтә, ул әдәбият, ул пьесаны драматургияне бөтенләй әдәбият кирәкми. Ә үзе атаклы драматург. Үзе драматург атаклы. Һәм менә беренче тәҗрибәләр бар, теге урысча әйтсәң, заигрывание со сценой кебек. Бар, ләкин әлегә ныклап кына тотынган юк, чөнки ниндидер ихтыяҗы да килеп чыкмый торгандыр. Әлегә Режиссерлар мөрәҗәгать итми. Әлегә, әйе, әлегә әлегә проза әсәрләре бара, пока Аллага шөкер бара. Ул бит инде менә әлеге дә баягы шушы Әнгам Атнабаевны алыйк инде. Менә аннан сорыйлар икән, ничек яшисең соң, Әнгам абый? Ул бер кая да эшләми, өйдә генә тора. Ничек бер кая да эшләмисең, өйдә генә торасың, шигырь белән бик тамак туйдырып булмый бит инде. Кем ничек акча табасың соң дигәч, балакайларым туйдыра дип әйтте. Моның инде балакайларым дигән пьесасы, спектакль. Менә шуның шикелле ул драматургия чынлап та бик әйбәт нәрсәдер. Менә шул Самир Ситмаевны алсаң да, Я, аны бик керергә авыр анда. Аның теге драм, ул әйтә бит инде, менә минем драма әсәрләрем рәхәтләнеп проза язу өчен мөмкинлек бирә дип. Менә шуның шикелле инде. Миңа әлегә андый ихтыяҗ булмады, чөнки язучы Марат Кәбировны концертлар алып барган юморист Марат Кәбиров туйдыра торган иде. Хәзер ничек хәзер? Хәзер концертлар алып бар Бармыйм инде, андый эшләр белән шөгыльләнмим, чөнки сәхнә ул сәхнәгә чыгу. Марат, мин бит инде син- Яшьлекне, матурлыкны Я- ярата. Марат, мин бит син бөтен иҗатыңны беләм. Менә син Ватан Татарстанда алып барасың рубрика. Ул бөтен Европада да, нидә дә, бөтен нидә ул колумнист дип атала, аны теләсә кем алып бара алмый. Ул инде журналистиканың высший пилотажы. Рәхмәт. Менә шул син туйдырамы? Юк, Туйдыра, шулкадәр нык туйдыра. Юк, шулкадәр туйдыра. Туендырамы? Кайчагында шундый нык туендыра. Туйдыра. Туендырамы дигәндә, менә безнең туендырыр иде, нәрсә дип әйтим инде? Тиражлар зур булса. Нәрсә дип әйтсәм, зарланган кебек тоелмас микән? Монда килгәнме син коллегалар? Алар бүген газет чыгара торган. Бармы? Бүген газет чыгара торган көннәр, үзем көчкә чыктым әле. Менә ул кул арасына керә, бик әйбәт. Аллаһка шөкер дип әйтәм. Теге әлбәттә, бездә теге ниндидер рубрикалар алып барып кына тормышны көйләп булмый, чөнки безнең теге гонорарлар да бик чамалы. Аны берничә кеше генә алып бара иде. Гонорарлар да бик чамалы гына бит инде. Шуңа күрә мин теге менә ул нәрсә дип әйтим инде. Гонорар әз булса да, теге ничектер бу кулыннан бүтән эш килмәгәч, күләм белән булса да алдырга тырышасың бит инде. Менә бу теге менә бу дипломнар, ниләр, алар бит әнә шул теге тормышны алдау өчен. Я, я, аларны хәзер сатша. Син нәрсә? Марат, менә бер сорау бар. Менә бу бит инде шашы безнең чагыннары дип атала. Гомереңнең кайсы чорына кайтыр идең, ә кайсы чорына борылып та карамас идең? Ул һәркемнең иң кадерле вакыты бала чак була торгандыр инде ул. Минем күпмедер дәрәҗәдә бәлки авыррак үткәндер. Ләкин мин менә бала чакка яшьлеккә кайтыр идем. Бөтен чорында кадерле иде ул. Әйе. Әйе, Хатыйба 80-нән узган, ул безгә караганда күбрәк белә. Әйе, ну мин барыбер 40 яшьлек чагыма кайтмас идем, чөнки анда хәзер уңын кала бит. Бала чакка кайтсам, рәхәтләнеп. Әле яшьлегендә Менә, кешеләргә мөмкин. Марат, тагын бер сорау бирәм, чөнки син минем дус. Без сугыша яздык, син аны сөйләп тормадың, дип Уфадан килгәч. Мин әйтәм, син Әкрәм Атнабаев мәктәбе белән ерак китә алмассың, дидем мин. Казан ул үзгә төрле шәһәр, һәм үзгә төрле поэзия, син аны беләсең яхшы. Шуннан ул әңгәмне яклап, йодрыклар белән миңа ташланды. Дөрес эшләгән. Но безнең без үзгә төрле иде. Ул инде әллә бик уңышка ирешелмәде, кәне, әлбәттә. Ди. Менә мин бит инде син хатыныңны белән балаларыңны кайчагында хатыныңны алмаштыру хисе уянмадымы? Кемгә? Белмим ансы. Менә монда теге юк, алыштыру Я, ул хисе- провокацион сорау. Менә аңладым. Аңладым. Бу да провокацион сорау, кемгә дигән. Юк, менә ул теге гаилә Хәзерге аны алыштырырдай кеше табылмый. Куйса. Теге гаилә теге мин бит инде хатын-кыз игътибарыннан мәхрүм булган кеше түгел инде. Әйе, син бит атаклы шагыйрь идең Уфада. Шуңа күрә теге менә ул гаилә, синең гаиләң, синең хатының ул Ходай тарафыннан бирелә торган әйбердер, бу язмыш кебек нәрсәдер дип уйлыйм мин аны. Чөнки әгәр кайчан уйлап куям мин, әгәр бүтән кеше булган булса, аның урынында. Ул теге төрле чаклар булды бит инде. Менә бу Уфадан Казанга күченеп килү дә ул бик зур сынау гаилә өчен. Бу яшәү урыны алыштыру гына түгел. Монда синең күченүдә синең бөтен тормыш рәвешең алышына, чөнки син слесарьдан башлап теге табибларга хәтле, мәктәпләргә хәтле, әллә кайларга хәтле бөтен әйбер алышына. Монда язмыш алышына. Менә безнең балалар Уфада соңгарак калып барганнар дәресләр буенча. Һәм без бөтен фәннәр буенча Репетиторлар җайларга мәҗбүр булдым. Монда куып тотсыннар өчен Казан мәктәбе. Менә шундый сынаулар булганда түзә алыр иде микән бүтән кеше дип уйлыйм мин. Шуңа күрә мин бик канәгатьмен, бик рәхмәтлемен һәм менә әгәр менә шушы хатынны өйләнсәм, тагын ике шушы хатынга өйләнсәм, тагын ике кыз өстәп бирәбез, яшьне дип әйтсәләр дә, мин алыштырмас идем бер. Моннан соң менә Роберт Миңнуллин искә алыр, сине һәрвакыт поддержать, Салават, но мин үзем турында әйтеп тормыйм. Әйе, Аллага шөкер, теге менә Казанга килгәч, якты йөз белән каршы алучылар бик күп булды. Һәм аларның күбесе талантлар, шул ук Роберт абый да, Салават та, Нәфкатьләр дә. Гомумән, Ркаил Газинур, язучылар турында сүз дә юк инде. Шуңа күрә мин бик рәхәт, бик рәхмәтлемен. Тагын бер сорау. Менә сезнең әсәрләрегезне укыгач, күпләр җир кешесе түгел диләр, әйме? Үзегез ул теге чит планеталар белән аралашуларны, ниләрне менә тоясызмы? Чөнки әсәрләрегез күбрәк фантастик, менә китапны гына алыйк, әйме? Гомумән, илһам кайдан килә? Шамил Усмановтан килә. Илһам. Мин теге илһам дигән сүзне бик яратмыйм. Мин теге эшләү теләге дигән күбрәк, иҗат теләге дип әйтсәм дөресрәк була торгандыр. Ул теге теләк, ул нәрсә, менә ул мәхәббәт кебек әйбер. Мәхәббәт кебек әйбер бит инде. Менә синең теге бу синең иҗатка мәхәббәтең дигән әйберне параллель үткәреп, теге кызларга, хатын-кызга мәхәббәт дип әйтеп уйласаң, менә син яратасың икән, теләгең һәрвакыт була. Яраткан әйберне һәрвакыт телисең. Шуңа күрә минем теге яза алмый интеккәнем юк. Аллага шөкер, нәрсә язарга икән дип уйлаганым юк. Алар ишелеп килеп торалар. Шуннан мин инде Ходай биргәндә алып калыйм әле дип тырышам, чөнки бер алмасы, ике алмасы ул бүтән бирмәскә мөмкин. Шуңа күрә мин инде биргәнне алып яшәргә тырышам. Иҗатта да, мәхәббәттә дә, гомумән. Менә нәрсә бирәсез? Марат, син җырлыйсың да түгелмесең? Берәр җырлап бирермесең? Юк, мин мин кемнедер кемнедер җәзаларга теләгәндә генә җырлыйм. Марат, Марат, әйдә төгәллик, Газинур белән мин яраткан шигырь сөйләде. Хәзер Нәҗибә апа кул күтәреп тора. Хәзер ул үзе шигырь сөйли башлый. Әнә, ул күтәргән. Җәмәгать, Марат, Марат та Башкортстаннан. Марат та безнең якташыбыз. Марат та поставщик талантов җиреннән, әйе. Мин Маратка монда килгәнче үк әллә кайчан гашыйк идем. Мәхәббәт турында сәхнәдән җыр сөйли башлады дип уйламагыз. Әмма ләкин Маратка мин багышлап инде монда килгәнче үк шигырь язган идем. Өч Марат дип атала. Бөтенләй чыгып китергәнме? Сине монда кем чакырган? Мин Нарышкин түгел, миннән үзләре теләгән сүзне әйттерергә. Хикмәт шунда, Рәзил Вәлиев монда кеше әз җыелган, акыллылар әз булалар дисәләр дә, мин аның сүзе белән риза түгел. Монда эшләмәгәннәр, чакырмаганнар, шуңа күрә кеше әз килгән. Марат Кәбиров дигән җирдә кеше бик күп ишелеп килә иде. Ә мин монда килгәнче язган идем Өч Марат, эш харап дигән шигырьне. Мин шуннан башлап берничә сүз әйтергә утырып тор, Марат, ял ит. Гашыйк булдым бер юлы өч Маратка, болай булса минем эшләр харап була. Беренчесе Марат Мөслим, кире кайтмый инде нишлим. Икенчесе Марат Кәрим, шигырь яза-яза ди бу, бик нык арыйм. Өченчесе, Морат Кәбир. Хет янәшә булса икән безнең кабер. Менә ул яшь булып әрәм булды, мин карт булып түгел. Һәм менә монда килгән дә, мин йөгереп килдем. Мин кичә генә көне буе туктаусыз бер сәгатьтән икенче сәгатькә сөйләп мәктәпләр буенча йөреп тавышсыз калдым бүген. Һәм Маратның әле шуннан сайлап алып Кеше эзлим дигән шигырен укыгач, Безнең бөтенләе белән бер үк дулкында икәнебезне аңладым мин. Мин бирегә килдем дә, әгәр дә кеше булса, язучылар үлеп беттеләр бит инде диделәр. Мәйтәм, үлеп бетмәгән булсалар, мин укырмын, кеше эзлим, кеше эзләп йөрим дигән шигырьне. Әй, тырышып-тырышып, компьютерда басып өлгерергә тырышам, юньләп басып өлгерә алмадым. Һәм мин барыбер шушында җыелган кешеләрне кешегә санап, кыргый көтү, бездә андыйлар юк. Үткен мөгез җитез аяклары, әмма юлбарысның һөҗүменнән алар бер-берләрен якларлармы? Аяк өсте күшәп тора алар. Берни булмагандай ваемсызлар. Берсен буып алган юлбарыска борылып хет ник бер күз салсыннар. Кыргый көтү йөри дала буйлап, мин йөримен кешеләрне уйлап. Анда сугыш, монда Анда сугыш бара, монда бәйрәм. Анда сугыш бар, монда бәйрәм, анда инде матәм. Без кешеләр кыргый мал көтүен күргән хәлдә бәйрәм итәбезме? Утка сала фашист беребезне күши-күши, без ял итәбезме? Ә иртәгә юлбарыслар тагы киләчәкләр яңа азык эзләп. Беребезне тотып ашаганда тагы торырбызмы бары күзләп? Безме соң бу? Йөрәк ничек түзсен? Күкрәк читлегеннән бәреп чыга. Юлбарыслар андый йөрәкләрне йота яки читлегенә тыга. Безме соң бу? Кешеләрме соң без? Кеше эзләп йөрим җир йөзеннән. Җаным әрнүеннән туктый икән, ваз китә кичәрмен хәтта үз-үземнән. Әмма бу кадәрле әрнүеннән җир күтәрә алмас, ярылмасмы? Берәм-берәм тотып ашаганнар, ашасыннар, ә калганнар бәйрәм ясасыннар. Мин көтүгә кеше эзләп килдем. Бармы кеше сезнең арагызда? Ашалырга чират көтәсезме? Малга әйләндек дип, барыгыз да. Кеше эзләп йөрим, кеше эзләп. Йөрәгемне минем киек чукый. Булдырабыз дип торасызмы? Шагыйрьмен дип, шигырь укый-укый. Сиңа багышланган шигырь, Марат. Дип уйламагыз, Марат безгә караганда, миңа караганда яшь булса да, зирәгрәк булды. Мөдәррис Әгъләмов алар Марат турында сөйләшкән чакта үзенең шигырен укыды да миңа, Бөек булып калыр минем халкым, башкорт дигән исем белән дә дигәч, мин аны почмакка постырып кыйнарга тотындым. Кыйнасаң да, кылансаң да, минем әйткән сүзем хак, ди. Башкорт белән татар бер үк, хет кара, хет ди ак. Мин тыңлап тордым да, Әйе шул, мин әйтәм. Башкортча укыган Марат зирәгрәк булды, шуңа күрә аңа кагылмадылар. Без ул, ул кадәр зирәгрәк булып өлгермәдек. Шуңа күрә мин Маратны бүген сәхнәдә йөгереп килдем, килерлек хәлем дә юк иде. Мин чын күңелдән котлыйм сине, биредә Марат Мөкәбирнең иҗатын беркемнең иҗаты белән дә бутамыйлар. Әмма ләкин сәхнәдән торып күпме генә Казан бу, дисәң дә, Казанның татар бүлеге юк, Башкортстанның, Уфаның татар бүлеге исән әле. Яңадан чагыштырып чагыштырып карасаң, әйтер сүзләр бик күп, язар әсәрләр бик күп. Шагыйрьнең кичәсе бара. Шагыйрьгә сүз. Рәхмәт. Хәзер инде Теге сөйләсе сүзләрне сөйләп бетердем бугай. Шигырьләрне чамасын чамаладыгыз инде. Аны инде иртәнгә хәтле укысаң да, барыбер ул шигырьләр әйбәтрәк булып ишетелмәй инде хәзер. Шуңа күрә ипләп кенә йомгаклау ягына таба күчербез. Һәм инде иң азактан менә безнең минем якын дусларым, остазларым Газинур Морат белән Ркаил Зәйдуллин бик ярата торган шигырьне. Кыңгыраулар өзелмәде гомерем дугасыннан, Бүген салмый йөрим әле, эчми дип уйласыннар. Урам буйлап кызлар уза, Тилерткеч буйлар, сыннар, Иярмимен хатынына тугры дип уйласыннар. Газап урамына чыгам, хәсрәтләр оясыннан елмаямын, бер кайгысыз яши дип уйласыннар. Менә шулай яшәп кенә китәрмен дөньясыннан, китәрмен дә кире кайтмам, үлде дип уйласыннар. Кичәбезне ипләп кенә йомгакларбыз, тәмамларбыз, ләкин үлде дип уйламагыз. Марат, моны миңа Шәймиев яттан укыды. Утыр, Марат. Бүген әле бөтенесен әйтеп бетермәдек, аның әйтеп тә бетерлек түгел, чөнки ул Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, шулай ук былтыр алынды әле. Һәм бүген быел инде ул Тукай бүләгенә номинант. Ватан Татарстан газетасыннан. Шуңа күрә аның әле киләчәге зур. Менә мин интервью бирдем. Казанны яулаган кеше. И, интервью бирдем. Менә минем урысча любовь в прилагательных не нуждается. Она или есть, или ее нет дигән сүзләрем бар. Һәм шагыйрь. Шагыйрь кечкенә һәм зур булмый. Ул бары шагыйрь була. Зур хәрефтән. Чөнки менә кечкенә шагыйрь дип әйтеп буламы? Кечкенә шагыйрь шагыйрь буламы? Кечкенә буйлы булса. Значит, димәк, менә ул 18 яшьтә, 20 яшьтә язган шигырьләрен укыды. Кем уйлады сезнең арадан, ул аны 18-дә, 20-дә дип язган? Алар шулай ук камил һәм шигырь. Шигырь. Бәлки анда рифмада каядыр булгандыр нәрсә, чөнки аның фикере бар, мәгънәсе бар. Шуңа күрә менә кем монда бүген юк, ул күп әйбер югалды. Күп әйбер. Мин уйлыйм, безнең бу очрашулар җайлап-җайлап кереп китәр, халык монда җыела башлар дип. Менә бу очрашу турында менә без бит сөйләрбез танышларыбызга. Шуңа күрә Нәҗибә апаны кырмау чакырырга кирәк. Иптәшләр, без бөтенебез дә шигырь яза беләбез. Минем дә әйтәсе килә. Менә үземнең менә аваздаш шигырьләр Маратныкы белән. Хайран. Ничектер дәвам итеп китәсе килә. Ләкин бу бит минем кичәм түгел. Минем кичәм түгел. Шуңа күрә тыелып утырасың, тыңлап утырасың. Аның өчен тоже ниндидер этик, эстетика кирәк инде. Менә ханым әйтмешли. Сүз бүген ул турыда түгел, сүз бүген Марат турында булды. Мин уйлыйм, бөтенегез дә монда шигырь тыңлап утыргансыздыр дип. Әле без билгеле вакыт аз, аның әле күп, күп кырлы әдәбият өлкәсендә дә ул шәхес. Ул шәхес чөнки. Шуңа күрә Марат, беренчедән рәхмәт безне хөрмәт итеп килгән өчен. Икенчедән сиңа зур уңышлар. Без шикләнмибез ул уңышларның буласына һәм тагын да зуррак булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бөтенебезгә дә килеп тыңлап утырган.